Hayırlı gün исәнмесез, Яңа Гасыр каналында Канун, парламент, җәмгыять программасы. Бу атнада дәүләт сайты тормышы депутатлар эшчәнлеге турында бәян итәрбез. Бу атна Украина тирәсендәге катлаулы халыкара вазгыять һәм бу хәлләргә бәйле вакыйгалар белән үрелеп барды. Ил президенты Владимир Путин Россия халкына берничә тапкыр мөрәҗәгать белән чыкты. Пәнҗешәмбе Донбасста махсус хәрби операция башлануы турында белдерде. Рөстәм Миңнеханов республика халкына мөрәҗәгать итеп, катлаулы халыкара вазгыять шартларында бердәмлек күрсәтү һәм Россия президенты Владимир Путин карарын аңлап кабул итү мөһим диде. Бергә булганда безнең ил алдында килеп туган барлык авырлыкларга каршы туру юлын табарбыз дигән ышанычын җиткерде. Бу вазгыятьтә иң күнүзәк мәсьәлә Донецк һәм Луганскидан китәргә мәҗбүр булучыларга ярдәм итү. Республикада бу максаттан премьер-министрның беренче урынбасары Рөстәм Нигъмәтуллин рәислегендәге оператив штаб оешты. Анда күченеп кайтучыларны яшәү урыннары, эш белән тәэмин итү, балаларны бакчаларга, мәктәпкә урнаштыру мәсьәләләре каралды. Татарстан Донецк һәм Луганск кешеләренә медицина ярдәме күрсәтергә, торак һәм эш урыннары белән тәэмин итәргә әзер. Инде дистәләгән кеше килүчеләрне үз фатирларына, йортларына кертергә теләвен әйтә. Кемдер кием салым, ризык белән булышырга тели. Буларның барсы хакында алга таба. Заправляем постельное белье для всех гостей. На каждую кровать кладем полотенце. Казанның Ливадия шифаханәсендә ДНР белән ЛНРдан килүчеләрне көтәләр. Монда 150 кеше урнаштырылачак. Бүлмәләрдә барлык шартлар да бар. Телевизор есть, холодильник есть. В туалете оборудована холодная, горячая вода. Можно также помыться. Тулы бер корпусы мәҗбүри күчереп кайтучылар өчен әзерләнгән. Монда асылда менә шундый 2 кешелек бүлмәләр. Ә инде гаиләләре белән, әйтик, 2 баласы белән кайткан әниләр өчен 3 кешелек бүлмәләр дә бар. Хәзер монда ял итүчеләр әллә ни күп түгел, 81 кеше, ә корпуслар 400 урынлык. Күченеп кайтырга мәҗбүр булучылар өчен медицина тикшерү уздырылачак. Аларны санаторийда ял итүчеләр кебек үк 4 тапкыр ашатачаклар. Мондагы китапханәдә, мәдәни чараларда балалар өчен уен бүлмәсе дә ачык. Монда рәсем ясарга мөмкин була. Конструктор белән уйныйлар, телевизорда карыйлар безне. Ни нәрсә теләсә булса, пожалуйста. Кунакларны көтәбез. Шундый ситуацияда калган без всегда готовы принять кешеләрне. Булышырга кирәктер дип уйлыйм, әйбәт кенә каршы алырбыз. Күченергә мәҗбүр булучыларны республиканың 6 шифаханәсе һәм кунакханәсендә урнаштырачаклар. 150 кешене Ливадия, Санта, Жемчужина, КамАЗ, Кварт кабул итәчәк. Васильевскида 200 урын әзерләнгән. Бу шифаханәнең кайтучыларны кабул итү тәҗрибәсе бар инде. Моннан 8 ел элек тә Донецк белән Луганскида яшәүчеләр монда урнаштырылган була. Ярты ел яшәгәннәр. Светлана Овсянникова ул чакта күченеп килә дә Татарстанда яшәп кала. Чөнки туган җире Луганск өлкәсе Сутаган бистәсенә әйләнеп кайту куркыныч. На тот момент уже начались военные действия. У нас над поселком летали вертолеты, которые сбрасывали периодически снаряды. У нас были обстрелы. Уже на этот момент у нас 4-й месяц не было воды, газа, света. Связи практически не было. Мы вынуждены были оставить 2 дома. Үзе икенче группа инвалид 84 яшьлек әнисе дә авыру, урын өстендә ята. Икәү генә яшиләр. Улы Краснодар өлкәсендә гаиләсе белән яши. 2014 елда ук Светлана ханым белән аның әнисенә Яшел үзәннең Васильева бистәсендәге ветераннар йортыннан шушы фатирны биргәннәр. 5 ел элек Россия гражданлыгы алалар. Ярдәмчел кешеләр ремонт ясарга булышкан. Татарстан халкына ул бик рәхмәтле. Ә менә Луганск өлкәсендә яшәп калган танышлары, туганнары өчен ут йотып яши. Көн сайын диярлек телефон аша аралашып торалар. Как ваш Киевский район? Любая потеря жизни – это очень страшно. Это страшно, когда погибают от пули, когда погибают от осколочного снаряда, погибают, когда не выдерживают нервы, уходят из жизни, когда разрывается сердце, случаются инсульты. Это все очень страшно. Националистические группировки, безусловно, их не остановишь уже ничем. Светлана ханым тынычлык, аяз күк, адам баласы өчен иң кадерле төшенчәләрди. 8 ел элек Светлана ханым белән әнисен Татарстандагы мәрхәмәтле кешеләр үз фатирларына яшәргә керткән була. Аннан соң гына фатир биргәннәр. Бүген дә Татарстан халкы Луганск белән Донецк республикаларыннан күченергә мәҗбүр булучыларны өйләренә кертергә әзер. Дилбәр Латыпова Казандагы 2 бүлмәле бу фатирын күптән түгел сатып алган, ипотека түли, 2 баласын ялгыз тәрбияли. Үзе кебек үк 2 балалы әнине вакытлыча яшәп торырга кертә алам ди. Бездә
гел бездә юк дип уйлыйбыз. На самом деле, уйласаң бездә бар нәрсә дә бар. Менә уйлыйсың, безне хәзер шулай куып җибәрсәләр, шулай ук өйләрдән сугыш була калса, бездә бер нәрсәсез калабыз. Бөтен нәрсә бар дип уйлыйбыз. Без аларның хәлләренә керергә тиеш, үзебезне алар урынына куярга тиеш дип уйлыйм мин. Потому что бер бездә сугыш теләмибез, сугыш бик авыр әйбер. Бүтін ил буенча Донецк һәм Луганск халык республикаларынан күченергә мәҗбүр булучылар өчен гуманитар ярдәм җыялар. Бу акциягә Татарстан да кушылды. Көнкүреш кирәк-яраклары, азык-төлек киемнәр. Әлеге эшкә Бердәм Россиянең Яшь гвардия бүлеге беренчеләрдән булып алынды. Җыелган ярдәмнең бер өлеше Ростов өлкәсенә озатылачак. Калганнарын Татарстанга килүчеләргә тапшырачаклар. Бүген инде иртә баштан шалтыратулар, һәр кеше сорый. Дөрестән дә менә ярдәм иткәндә дә һәр кешенең уйлап ярдәм итәсе килә. Беренче рәттә шалтыратып сорыйлар. Нәрсәләр именно кирәк менә сезгә? Без инде аңлатабыз менә. Балаларга да азык-төлекләр, памперслар, бүтән полный списокны аларга әйтәбез. На сегодняшний день мы работаем в городе Казани. Хәзер ярдәмне Казан буенча җыябыз. Республика районнарында да штаблар бар. Әлбәттә, һәркем ярдәм итә ала. Гуманитар ярдәмне гади кешеләр дә, зур оешмаларда күрсәтә. Татарстанның 15 компаниясе, көнкүреш химиясе, суыткыч, азык-төлек җыелмалары тапшырган. Изге эшкә һәркем кушыла ала. Башкалада моның өчен Максим Горький урамындагы 12нче йортка килергә, ә районнарда Яшь гвардия оешмасына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Башка темаларга Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин халыкны кабул итте. Гызырлары белән килүчеләр ишек алларын төзекләндерү, медицина ярдәме күрсәтү, дарулар белән тәэмин итү мәсьәләләрен күтәрде. Фәрит Мөхәммәтшин Бердәм Россиянең халыкны кабул итү буенча төбәк иҗтимагый үзәгендә татарстанлылар белән онлайн аралашты. Әлмәт районыннан Венера Исрафилова Тайсуган авылындагы балалар бакчасына илтүче юлга күтәртеп асфальт салуларын сорый. Әгәрҗи районыннан Евгения Охотникованы да шәһәр урамында җыелулар чыгу урыны булмау икән. Фәрит Мөхәммәтшин әлеге мәсьәләләрне тикшереп, район җитәкчелеге белән хәл итәргә ышандырды. Авыл таудан чатырганрак җиргә бер төрле каршылык бернәрсә булса дип әйткән сүзгә. Венера Саремна, бу мәсьәләне тикшеремен һәм район җитәкчелегенә үземнең сезнең мөрәҗәгатыгызны җибәрәмен, контрольгә алырмын диярлек, нәрсә эшләп була икән. Яз җиткәч, җәй җиткәч нәрсәдер эшләргә мөмкинлек табырга кирәк дип сөйләшербез. Ярыймы? Рәхмәт. Табиблар шәфкать туташларына кытлык эшсезләр саны елдан-ел арта. 8000 гектар җир көздән эшкәртелмичә калган. Бу проблемалар турында Яшел Үзәннең район советы сессиясендә сүз барды. Анда Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Яшел Үзәндә уңышка ирешкән өлкәләр дә бар. Әйтик, күп катлы йортларны кулланылышка тапшыру, авыл хуҗалыгы продукцияләрен җитештерү күрсәткечләре буенча. Яшел Үзән социаль-икътисади рейтингта әлегә 24нче баскычта. Күтәрелү өчен нәрсә комачаулый? Руслан Хөснетдинов материалы. Яшел Үзәннең порт яшьләр үзәге монда ноябрь айында капиталь ремонт тәмамлана. Яңа шартларны дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшинга күрсәттеләр. Биредә IT сыйныфларда бар, студентлар һәм яшәниләр инглиз теленә дә өйрәнә, кемдер тегү курсларында укый. Баланы китердек рисование дәресенә бүген. Безгә монда бик ошый, монда бик матур, бик чиста, якты. Менә баланы көткән вакытта менә булай китап укып утырырга да була. Безгә бик ошый монда йөрергә. Комаров урамында апрельдә мәдәни үсеш үзәге төзелеп бетәчәк. Анда хәзер 65 кеше эшли. Татарстан халыклары ассамблеясе филиалы биредә урнашачак. Башладык июньдә, ела бүгеннән 2 ай алда башладык. Тотып үзебез. Районның уңышлары һәм проблемалары турында сессияда сөйләштеләр. Яшел Үзән 2021 елгы күрсәткечләр буенча республиканың социаль-икътисади рейтингында 24нче урында бара. Монда йортлар күп төзелә, авыл хуҗалыгы продукциясен җитештерү арткан. 9 миллиард сум табыш керә. Бу ел бик авыр булды. Ләкин Мадияр гаиләсе тырышып фирманы яңадан торгыздылар. Агрофирма матур гына эшли. Хәзер предприятиедә 180 мең баш күркә булды. Бу гаиләдән девизы Фәрит Харович эшләсәң курыкма, курыксаң эшләмә. Авыл хуҗалыгында аларның эшләре уңай. Менә совхоз Майскийны алсак та, Васильевский май заводы, сөт май заводын алсак та, аларның эш нәтиҗәләре зур. Ләкин күп кенә 8 меңнән артык җирләре эшкәртелмичә калган үткән көзен. Бу резерв, бу моның белән файдаланырга кирәк, бу бурыч дип куелды.
Быйыл районда 1224 урынга исәпләнгән мәктәп ачылачак. Осиновода яңа сырхаухана барлыкка киләчәк. Бу өстәмә эш урыннары дигән сүз. Зур сәнәгать оешмалары район икътисадына үз өлешен кертә. Завод «Серго» отметил 20-летие. Серго исемендәге завод үзенең 20 еллык юбилеен билгеләп үтте. Дәүләт заказларын вакытында эшләп читкә дә чыгаралар. Горький исемендәге завод 9 судно ясый. Барлык контрактларның гомуми суммасы 171 миллиард сум тәшкил итә. Каспий хәрби диңгез флотының 70% безнең кораблардан тора. Яшелүзән районының 5 оешмасы КАМАЗ өчен детальләр ясый. Узган ел 2 миллиард сумлык товар сатыла. Яшелүзәндә ясалган КАМАЗ ролен Фәрит Мөхәммәтшинга да бүләк иттеләр. Яшелүзән районында уңай күрсәткечләр белән бергә әле эшлисе эшләрдә шактый эшләрнең берсе үлүчләрнең туучыларга караганда күбрәк булуы, шулай ук эшсезләр саны арта. Әлеге күрсәткеч буенча Яшелүзән районы Татарстан буенча 29-нчы урында. Яшелүзәндә җирне эшкәртергә инвесторлар җитми, районга табиблар да кирәк. Шәфкать туташларына аерым белгечлеклек алган табиблар кытлыгы 43%-ны тәшкил итә. Фәрит Мөхәммәтшин моны хәл итү юлларын эзләргә кушты. Безне борчый торган мәсьәлә даруханәләрдә, больницаларда врачлар саны җитеп бетми. Менә анда үзеңнең яшьләреңне җибәреп, стипендият иттереп, кире кайтарып, монда эшләтергә дигән бурыч куелды бүген район җитәкчелегенә. Сессияда туристлар санын арттыру максаты да куелды. Узган ел Зия утрау шәһәрчегенә 750 мең кеше килгән. Быел туристлар санын миллионга кадәр арттырырга җыйналар. Татарстан мәктәпләрендә балалар өчен әзерләнгән кайнар ризыкның сыйфатын тикшерү алга таба да дәвам итәчәк. Татарстан Дәүләт Советының Мәгариф комитеты утырышында шундый карар кабул ителде. Роспотребнадзор хәбәр итүенчә, алар еш кына мәктәпләрдә документлары булмаган, яраклылык вакыты чыккан ризыкка юлыга. Кайдадыр порциясы җитми, калориясе туры килми, тукланудагы проблемалар алга таба ничек хәл ителер? Рания Абдрахманова репортажы. 1411 общеобразовательных организаций. Республика мәктәпләрендә 466 мең бала укый. Аларның хәзер 97% кайнар аш белән тәэмин ителгән. Белем учреждениеләрендә 1700-дән артык ашханә бар. 1000 мәктәп укучысы өчен кайнар ашны үзләре пешерәләр. 200-ләбендә ярым фабрикатны әзерләп бирәләр. Татарстан президенты кушуы буенча 2020 елда барлык ашханәләргә инвентаризация уздырыла. Алар баланы кайнар ризык белән тәэмин итү мөмкинлеге бирәме? Мәктәпләрдә балаларны кайнар аш белән тәэмин итүне оештыру өчен яхшырту өчен 2021 елда 1 миллиард сум акча бүлеп бирелде. Моңа 44 районның 196 мәктәбе ашханәсендә ремонт ясалды. Яңа җиһазлар алынды. Хәзерге вакытта 2022 елга ашханәне капиталь цикләндерү программасы проекты әзерләнә. Исемлек төзелә. Аңа 180 мәктәп керде. Шартлар яңара, сыйфат ни хәлдә? Моннан 3 ел элек ата-аналарның зарлары күп иде. Соңгы елларда алар кимегән. Хәзер ашның сыйфатын министрлык, Роспотребнадзор һәм ата-аналар комитеты белән берлектә контрольдә тоталар. Марина Потяшина депутатларга тикшерү нәтиҗәсен бәян итте. Яңа уку елы башыннан 315 мәктәптә булалар. Аларга ризык китерүче 3 оешма тикшерелә. 2021 елда сыйфатсыз товар белән тәэмин итү яраклылык вакыты чыккан ризык китерүнең 19 очрагы ачыклана. Первый наш доклад о предварительных итогах контроля в конце 2020 года. Былтыргы тикшерүләр нәтиҗәсендә кагыйдә бозу һәм кисәтү очраклары күбрәк иде. Әйтик, ашарга утырганда балалар алдындагы ризыкның кайнарлыгы күп сорау тудыра иде. Салкын була дип күп зарлар алдык. Әлеге хәл уңай якка үзгәрә. Андый очраклар 2 тапкырга кимми. Укучылары иртәнге ашны тулысынча ашап бетерә торган мәктәпләр артты. Шул ук вакытта ашап бетерелмичә калган ризык индексы зур булган мәктәпләр саны кимеде. Мәктәп укучыларын кайнар ризык белән тәэмин итүшенә йогынты ясаучы мәсьәләләрнең берсе товар китерүчеләрнең намуссызлыгы. Тикшерүләр күрсәткәнчә, былтыр уку йортларында ялган акмай, кулланыш вакыты чыккан товарлар һәм кайдан алынганлыгы билгеле булмаган яшелчәләр табылган. Әлеге тәэмин итүчеләрне кара исемлеккә кертәләр, әмма алар барыбер мәктәпләргә эләгү җаен таба. Аларның тендерда катнашу хукукларын чикләп тә карадылар, тик күпләре оешма исемен алыштыра да яңадан тендерда катнаша. Надо сказать, здесь нет, они просто переименовались. За 3 дня переименовались в иное юридическое лицо и успешно продолжали участвовать. Бу мәсьәләгә анда бик күп субъектив кеше факторыннан тора торган әйберләр бар. Менә әйттем бит әле, азык-төлекне сатып алу тендер аша. Анда бит принцип куелган, кем иң очсызлы продукцияны тәкъдим итә, шул җиңүче була дип. Ә бит очсызлы продукция һәрчак сыйфатлы була алмый. Шуңа күрә биредә
муниципаль хакимиятның, урыннардагы мәгариф җитәкчеләренең, әле бу проблема балалар бакчаларында да кала, без мәктәпләрнең югыйсә бүген карадык. Шуңа күрә һәр даим игътибарда торырга тиешле проблема. Тагын бер проблема ашханәдә хезмәткәрләр җитмәү. Акча аз, эш күп булганлыктан күпләр киткән. Бу уку елыннан хәл үзгәрә диделәр депутатларга министрлыкта. Один из больших и больных вопросов – это вопрос кадров. Иң зур проблемаларның берсе кадрлар кытлыгы. Уку йортларында укучы балалар саны артуга һәм башлангыч сыйныфларга кайнар азык ашату турындагы үзгәрешләр кертелгәннән бирле аларга эш артты, китә башладылар. Моны булдырмас өчен быелдан аларның хезмәт хакын арттырырга карар кылынды. Депутатларны борчыган тагын бер мәсьәлә мәктәп укучылары арасында симерүчеләрнең артуы. Андый балалар 27 районда бар. Алабуга, Теләче, Минзәлә, Тукай, Ютазы, Яшелүзәндә күрсәткечләр аеруча зур. Просто в докладе Потешиной были озвучены цифры ожирения среди детей. Что будем делать? Принципы здорового питания активно внедряем. Шуңа мәктәптә укучыларга сәламәт туклану нигезләрен өйрәтергә тырышабыз. Без меню килештереп утырганчы укучыларга көнгә 2 тапкыр сосиска белән эпи ашата алабыз. Әмма без файдалы ризык ашату яклы. Бу үзенә күрә авыруны кисәтү чарасы булып тора. Шул ук сосисканың 2 төрен быелгы уку елы ахырына кадәр мәктәпләрдә ашарга рөхсәт ителә. Чөнки аны балалар ярата диләр. Тик киләсе уку елында да ул өстәлләрдә калсын өчен җитештерүчеләргә аны балаларга ашарга ярый дигән махсус рөхсәт алырга кирәк булачак. Яки аны менюдан сызачаклар. Кайнар ризык белән тәэмин итү мәсьәләсе алга таба да өстенлекле юнәлешләрнең берсе булып тора. Күрелә торган чараларга өстәп, төбәктә әлеге мәсьәләгә ата-аналарны күбрәк җәлеп итәргә җыйналар. Моннан тыш Татарстанда азык продукциясенең куркынычсызлыгы менеджменты системасы ХСС стандартын кертү планлаштырыла. Бу шәршәмбе ватанны саклаучылар көнен билгеләп үттек. Алдагы сюжетыбыз героен безнең заман батыры дип атарга мөмкин. Владимир Вавилов танылган хәйрияче, Европадагы иң яхшы хосписларның берсен төзүдә башлап йөрүче. Киләсе елга Казанда мондый игелек йортларының инде икенчесен ачарга җыйналар. Һәр районда паллиатив ярдәм кабинеты булдыру турында хыяллана. Республикадагы иң зур һәм иң беренчеләрдән булып оешкан хәйрия фондына нигез салучы Татарстан дәүләт советы депутаты Владимир Вавиловка меңләгән кеше рәхмәтле. Көчле рухлы, кешелекле, ярдәмчел шәхес турында киләсе репортаж. Здесь очень и очень будет красиво, большие телевизоры, такие диванчики. Төзелеп килүче хоспис бинасын Владимир Вавилов көн сайын бер әйләнеп чыга. Ул беренчесенә караганда 2 тапкыр зуррак булачак. Монда авыру белән көрәшүчеләрнең туганнары өчен кунакханәдә булырга тиеш. Здесь будет палаты. Монда интенсив терапия палаталарда була. Һәр палата өчен һава юлы аерым ишек бар. Бөтен таләпләргә туры китереп төзергә тырыштык. Яңа хоспис янында мәчет тә, чиркәү дә булачак. Аны киләсе елга Анжела Вавилов исемендәге Хәйрия фондының 20 еллыгына ачарга уйлыйлар. У нас 45 муниципальных районов. Безнең республикада 45 муниципаль район. Минем һәр берсендә паллиатив хезмәт булдыру хыялы бар. Ул шагында күңелем тыныч булыр иде. Беркем дә ярдәмсез калмас иде. Без аның янында булганда гына телефонны берничә тапкыр шалтырады. Ярдәм сорап Татарстаннан гына түгел, Мәскәү, Санкт-Петербургтан да шалтыраталар. Кырымнан да мөрәҗәгать итүчеләр бар. Анда да хоспис ачарга җыйналар икән. В преддверии праздника. Бәйрәм уңаеннан безнең хосписта эшләүче ир-атларны котладылар. Алар бездә 17 кеше, хезмәткәрләрнең 50гә якыны хатын-кызлар. Хоспис хезмәткәрләре Владимир Вавиловның терәге, ә ул үзе аларга үрнәк. Көндә иртәнге 6-да килә, ялсыз эшли. Все его любят, и приезжие, и больные любят. Аны монда бөтен кеше ярата, авырулар да, хезмәткәрләр дә, аңа бик рәхмәтлеләр, ихтирам итәләр. Ул безнең горурлыгыбыз, иң мөһиме, сәламәт булсын. Классная руководительница. Цены не чает днем. Сыйныф җитәкчебез аны бик ярата. Һәр чак безнең Володя ди. Класста һәркем аны бик хөрмәт итә, чөнки ул бөтен кешене кайгыртып тора, беркемне дә ташламый, ярдәм итә. Мужчина должен быть воином, защитником. Ир-атул бер нәрсәдән дә курыкмаска, саклаучы булырга тиеш. Бу сугышырга дигән сүз түгел, хезмәт итәргә дигән сүз. Туган ил, ватан барлыгын белергә, аның өчен янып яшәргә. Бу фотода Владимир Вавиловка 19 яшь, армиядан кайткач та төшкән. Ул бүген 68 яшендә дә көчле һәм илен сакларга әзер. Еллар узган саен рухы ныгый, ихтияр көче арта. Все, кто приходит к нам работать, Безгә эшкә килүчеләрнең күбесе 1-2 көн эшлиләр дә китәләр. Киткәнче миңа кереп Владимир Владимирович булдыра алмыйм дип чын күңелдән әйтәләр. Кем кала, алар гомергә кала. Хосписка хезмәт итәм диләр. Моны ишетү күңелгә рәхәт.
Бу атнадагы тагын бер мөһим дата 21 февраль халыкара туган телләр көне. Казанда татарча әдәби әсәрләр конкурсына нәтиҗә ясадылар. Ул Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе тәкъдиме белән уздырылган иде. Беренчесе һәм шуның белән кадерле дә ди каләмияләре. Катнашучылар саны гаять күп, 1000 җиткән. Комиссия рәисе Татарстан дәүләт советы депутаты Марат Әхмәтов аларны безнең рухи байлыгыбыз дип атады. Икенчедән приз фонды шактый күләмле 4 миллион сумга якын. Монда яңа гына яза башлаучыларда, әдип булып әсәрләре укучыга яхшы таныш булган авторлар да бар. 10 номинация, 30 җиңүче әдәби бәйге лауреатлары белән без дә аралаштык. Язучылар берлегендә бәйрәм рухлы татар телендәге әдәби әсәрләр бәйгесенә нәтиҗә ясыйлар. 1000 якын шушы язма килгән икән, бу бәйгедә катнашу бу безнең милләтебездә никадәр рухи байлык, никадәр талант ияләре бар икән дигән сүз. Залда җиңүчеләр һәм мәртәбәле жюри конкурска килгән эшләр белән кем язганын белмичә генә танышалар. Әсәрләрдә авторларның тәхәллүсе генә күрсәтелә. Нәтиҗәдә җиңеп чыккан эшләр арасыннан проза жанрында нигездә ир-атлар, шигърияттә хатын-кызларның иҗат итүе ачыкланган. Шаккаттырды безне 15 роман килде. Барысында ир-атлар язган. Төрле чырлар сурәтләнгән, тарихи романнар бар, урта гасырлар. Һәм алар арасында бик төрле кешеләр бар. География җәһәтеннән булсынмы, яшь җәһәтеннән булсынмы. Алар җирдә яшәп өлгерсенгә, алар җирдә сөеп өлгерсенгә. Шагыйрь Лилия Гыйбадуллина иҗатының шиге юк икәнен испатлады. Китаплар авторы күп кенә әдәби конкурслар лауреаты ул. Бу бәйгедә аның әсәрләре 4 номинациядә җиңеп чыга. Җиңүчеләр арасында шактый танылган авторларда әле яңа гына яза башлаган яшьләр дә бар. Кайбышчан Ләйсән Абдрахмановага 17 яшь, кечкенәдән иҗат итә. Яшүсмерләр өчен хикая номинациясендә 3нче урын ала. Бу әсәрләрем минем конкурс өчен генә түгел, ә ничектер үземнең күңелем теләгәнгә языла. Индер сорауларга җавап эзләп языла. Язучы Хәбир Ибраһимов исемлек дигән повестен бу конкурска дип махсус язган. Аллаһка шөкер, шундый конкурс килеп чыкты. Һәм ничектер мин күрәм, материалы теге стимул да булгач. Bütün әйберне ташлап, bütün эшемне ташлап, шушы диге әсәргә алындым һәм миннән язып битердем. Иң иҗади роман номинациясендә Зөлфәт Хәкимнең 1 сәгатьтә ничә мизгел бар әсәре 1нче урынга лаек була. Идеясе чит илдә Германиядә хастаханәдә ятканда туган. Кайткач яза башлый, көтелмәгән җиңү ди. Авырган килеш роман язып 1нче урында ул моңа ничек дип әйтим, ул миңа ниндидер стимул, ниндидер сихәтле тәэсир итте әлбәттә. Иңдек сөендергәне шул, димәк, мин үз эшем белән шөгыльләнәм. Бу бәйге язучылар өчен илһам булса, әдәбият сөючеләр өчен көн кадагындагы әсәрләр. Конкурс дәвамлы булыр ди Марат Әхмәтов. Бу бәйгенең киләчәге бар һәм дәвам итәчәк дибез. Тормыш мөхитебез үзгәрә башлап барганы белән исәпкә алып, менә бу күшегеп килгән безнең күңелләренә әдипләребезнең, шагыйрь язучыларыбызның әзрәк җан җылысы өрү иде. Шуңа күрә без үзебезнең максатыбызга ирештек дип саныйм. Бәйгедә җиңгән әсәрләр Идел, Ялкын, Казан утлары журналларында басылып чыгачак. Романнарны аерым китап итеп нәшер итәргә җыеналар. Бүгенгә менә шушылар, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Нәкъ бер атнадан очрашканга кадәр мин Фәйрүзә Мәҗитова сезнең белән сау булашам. Кануннарны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау-сәламәт булыгыз.